Исәмез мөхтәрәм тамашачыларыбыз, эфирда данлы майдан тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз Фәрит Салихов. Ул журналист, көрәш җанатары, көрәшнең безнең Манзара проектында башкарма директор булган кеше. Шуңа күрә Фәрит, иң беренче чиратта сиңа рәхмәт әйтеп, сәннәшегә сәлам. Сәлам Айдар, чакыруыгыз өчен шушы тапшыруның чираттагы кунагы булуы белән мин бик шат һәм рәхәтләнеп, җәелеп китеп сөйләшергә әзермен. Фәрит, үзең аңлагансыңдыр инде, монда теләсә кайсы журналистны чакырмадык, нәкъ менә сине чакырдык. Чөнки сөйләшкәндә син Айдар аттыртасың мине дип әйттең, ләкин безнең мәгълүмат чаралары әлбәттә инде кискенрәк сорауларга да җавап бирә. Син инде күп кенә очракта гадел сорауларга җавап эзлисең, аларга табасың. Шуңа күрә Фәрит, бүген әзрәк түзәргә кирәк булыр инде. Бәрбез моңа кадәр әйтмешли тире калын инде безнең хәят тире калынайды. Фәрит, менә беренче сорау. Иң элек журналистика өлкәсенә ничегрәк кирип киттең? Моны инде сиңа 100 тапкыр биргәннәрдер, ләкин мин 101 тапкыр бирмәкче булам. Шуны сөйләп китәле тамашачыларга. Бүгенге тапшыруга яраклаштырыбрак җавап бирсәк, мөгаен менә спорт журналистикасына дип әйтергә кирәктер инде. Журналистикага кирип китүем бала чактан ук булды инде. 7-нче, 8-нче сыйныфларда укыганда укытучыбыз мәрхүм булды инде, ул Рауил абый дигән укытучы безгә беренче тапкыр үзебезне сынап карарга мөмкинлек тудырды. Ул шул мәктәптә инша язу белән башланып киткәндер инде, аны Рауил абый үзе төзәтеп, район гәзитендә бастыру бәхетенә ирештек. Шулай итеп, әкрен генә ниндидер бер канатлар барлыкка килде һәм мин үзем дә сизмәстән инде 11нче сыйныфны тәмамлаганда чынлап журналистиканы сайлыйм дигән җитди карарга килдем һәм шулай кирип кителде журналистикага. Спорт журналистикасы дигән дә мин күбрәк үзем көрәш белән шөгыльләнгәч, мәктәптә укыганда ук спортның башка төрләре белән дә шөгыльләнергә туры килде. Һәр вакыт мәктәп командасында булдык. Шулай булгач, спорт минем өчен якын булды һәм мин аны үзем аңлап, ничектер укучыларга да җиткерәсе килгәндер. Шунлыктан спорт юнәлеше сайлангандыр инде. Фәрит, син гомумән спорт темасына бик матур язмалар әзерлисең, аларны мәгълүмат чараларында бастырып киләсең. Ул көрәш кенә түгел, ул шул ук чаңгы, футбол булмасын, һәммәсендә дә син катнаша идең. Һәм менә күбрәк аналитик язмаларга игътибар бирәдер иң. Бу нәрсәгә бәйле? Синең ничектер барыбер дәүләт сферасында эшлисең, дәүләт мәгълүмат чарасында эшлисең, ләкин шулай да үзеңнең фикереңне белдерергә курыкмыйсың. Бу нәрсәгә бәйле әйтеп кит әле. Минем сайлаган юлымдыр инде ул Айдар. Ничек дип әйтергә кирәк, журналистикада агымга ияреп кенә дә барырга мөмкин, ләкин минем алай агымда барасым килмәде. Шул көрәш темасына башкасында да үз фикеремне җиткерәсем килде. Ничектер бу аерылып тору түгел, үз фикереңне җиткерү инде. Ниндидер тирән булмаса да анализ ясау. Бүген оперативлык ягыннан алга берничектә кешедән алга китеп булмый инде. Ул оперативлык бүген һәр матбугат чарасында бик югары һәм моның белән генә үзеңне күрсәтү кыен. Шуңа күрә кирәк ниндидер үзеңнең фикереңне әйтә белү. Шунлыктан бәлки сайлангандыр инде бу. Ниндидер анализ ясарга тырышу, үз фикереңне әйтергә тырышу. Менә тамашачылар да безнең еш кына язалар. Синең белән булачак тапшыру алдыннан да мин аларга мөрәҗәгать иттем. Фәрит Салихов килә, нинди сораулар җиткерәсегез бар аңа дип. Менә иң беренче сорау булып, бәсме нәрсә булды Фәрит? Фәрит Салихов соңгы ярты елда көрәшкә карата пассивлашты. Бу минем фикер ди бер тамашачы. Нигә икән? Социаль челтәрләрдә дөрестән дә үземнең дә бу сорауны үземә дә җиткергәннәре булды. 18-25 яшьләрдә әле мин сүлге тоткан, 30 яшьләргә кадәр дип әйтик. Ул вакытта шул дулкында кайнады. Моннан соң журналистика белән бәйләбрәк алып барылды бу көрәш темасы һәм һәрбер чорның үз кызыгы була. Әйтик, әле үзең шөгыльләнгән вакытта ниндидер уңышларга ирешү турында хыялланып көрәш белән кайнап яшисең. Инде журналистикага кирип киткәч, ниндидер аның проблемаларын күрсәтү, ниндидер геройларны легендага әйләндерер дәрәҗәдә яктырту турында хыялландым. Һәм моңа күпмедер дәрәҗәдә ирешеп тә килдем. Ләкин менә соңгы вакытларда вазгыять шундый әйләнде, Айдар. Менә син күз алдына китереп кара, стенага, диварга борчак атып уйнасаң, ул башта бик кызык тоела. Стенага борчак килеп бәрелә, кире атыла, ничектер стена сиңа җавап биргән шикелле. Ләкин ата барган саен, инде күпмедер вакыт узганнан соң моны аңлап аласың, борчак бит, стена бит сиңа борчакны кире атмый, ул бер ниндидер бушлыкка тию генә шикелле. Менә безнең дә бу журналистикада көрәш өлкәсендә язу ниндидер мин бит ниндидер тәнкыйть әйтеп, кемнедер эшеннән дә алдыру турында хыялланмадым. Дөреслекне күрсәтү. Бу очракта да стенага атасың, дөреслекне күрсәтергә телисең, ләкин җавап юк. Менә шуннан соң бәлки мин көрәштән күпмедер дәрәҗәдә күңелем белән киткәнмендер. Ләкин мин көрәштән
көрәш дөньясыннан китә алмыйм инде, анысы килешмим бу ни белән. Бәлки менә язу дәрәҗәсе күпмедер дәрәҗәдә үзгәргәндер. Аннан соң эш урынын алыштыру белән бәйле хәлләр дә булды дип әйтик. Ул кайсы бер матбугат чарасында көрәшне даими рәвештә яктыртсаң да аның аудиториясе шуңа корылган. Кайбер матбугатта инде гафу итегез, аның укучысы менә көрәш темасы бик кирәк түгел, аның белән дә бәйледер бәлки. Менә шул ниндидер үзеңнең тырышлыкларың бушка китү булганга күрә күңел сүреләдерәк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Фәрит, без әз генә туктап торабыз. Хәзер безнең Сөйләде бу дип әйтәсеңдер имеш. Аннан түгел инде, Фәрит. Менә монда безнең әле төп мәсьәләгә киләсе сораулар бар. Тамашачылар фикере, бу без бит инде үзең беләсең, арадашы тамашачы белән гомумән җәмгыять арасында, җәмәгатьчелек арасында әңгәмәбезне дәвам иттербез. Безнең әле көрәштән тышта күп кенә яңалыклар бара, аны безгә Алиня Юнусова сөйләп уза. Футбол буенча дөнья чемпионатында Бельгия командасына 3-2 исәбе белән җиңелүгә дә карамастан япониялеләр үпкә белгертмәде. Киресенчә, җанатарлар трибуналарда үзләре артыннан төшүп калдырмаганнар, спортчылар исә киенү бүлмәсен тәртипкә китергәннәр. Хәтта урыс телендә рәхмәт дип язып куйганнар. Россиядә футболның дәрәҗәсе арта. Беренчедән күптән түгел илебезнең җыелма командасы көчле Испания футболчыларыннан өстен икәнен исбат иттеләр. Потрясающая победа. Они сдержали слово. Икенчедән, нәкъ менә Казаныбызда тиздән Идел буе физик тәрбия һәм спорт академиясендә футбол методикасы буенча кафедра ачылачак. Әлеге яңалыкларның барысы да югарыда әйтелгәннәрне дәлилли генә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия Дәүләт Думасы депутаты Ирек Зиннуров, Яшел Үзән районы башлыгы Александр Тыгинның беренче тапкыр узучы Свияга Суим ачык суда йөзү ярышында катнашулары билгеле булды. Вашингтон хоккей клубы һөҗүмчесе Александр Овечкин ниһаять күптән көтелгән Стэнли кубогын Россиягә алып кайта. Димәк, барыбыз да 7 июль көнне Мәскәүгә фан-зонага барабыз. Иң кызыклы яңалыкларны сезгә Алина Юнусова җиткерде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без яңадан әңгәмәгә әйләнеп кайтабыз. Исегезгә төшерәм, Фәрит Салихов, журналист. Фәрит, менә тамашачылар фикеренә, тамашачылар соравына әйләнеп кайтыйк. Журналистлар дөньясында мәдәният, яңалыклар, башка спорт төрләрен яратучы журналистлар арасында көрәшкә нинди мөнәсәбәт? Иң сөендергәне шулайдар, соңгы бер шай эчендә дип әйткән, соңгы шай 2 ай эчендәдер бәлки. Татар журналистикасында, гомумән журналистикада Татарстанда көрәш темасын аз яктыртыла дигән проблеманы күтәреп чыктылар. Һәм бу проблема дөрестән дә бар иде. Һәм моның күтәрелеп чыгуы минемчә хуплана гына, димәк, без кузгалды дип әйтергә мөмкин. Чөнки көрәш темасына язучылар, алар 5-6, 10-га да булмый торгандыр журналистлар дип әйтик. Һәм алар менә вазгыять нинди? Әлеге журналистлар бер матбугат чарасыннан икенчесенә күчеп йөрсә, көрәш темасы да аларга ияреп күчеп йөри. Әйтик, ул интернеттан күчте Татар-информга моңа кадәр, анда бер нинди көрәшнең хәрефендә белмәгән матбугат чарасына дип әйтик. Татар-информнан күчте Ялкынга, Идел журналына күчте, Ватаным Татарстанда бар. Менә шушы сезнең Гонг ТВ телевидениендә бар. Әлеге журналистларның күчеп йөрүенә бәйле рәвештә генә тема әзрәк тарала алды. Менә шушы ниндидер дәүләт тарафыннан да әзрәк игътибар кирәктер инде улайдар. Федерация тарафыннан матбугат белештерү җитмәде. Буның төп сәбәбе шул гына иде. Фәрит, мин белдереп торам, менә монда нәкъ икенче сорау шушы федерацияларга кагылышлы. Ул сорауга мин үзем дә җавап бирә алырмын, әгәр дә мөмкинлек булса, икебез менә шушыны сорап караган. Бер тамашачыбыз булай дип сорый. Көрәш федерацияләре белән эшләү авырмы? Барлык сез биргән сорауларга җавап бирәләрме? Гаугалы мизгелләргә ачыклык кертәләрме? Яхшы ягы турында гына сөйлиләрме? Моның турында яз, моның турында язма дип үз киңәшләрен бирәләрме дигән. Федерациялар белән эшләү авыр да түгел, рәхәт тә түгел, чөнки алар безнең белән эшләми. Беренчедән, һәм икенчедән менә бу сорауны мин бирдем аларга, федерация әгъзаларына. Кайсы федерация турында сүз алды? Әлеге мизгелдә федерациядән рәсми җавап алынды, пресс үзәгеннән.
Если отвечать официально, от имени Федерации Краш России можем сказать, что стараемся сделать все возможное для качественного освещения деятельности Федерации на территории России. Прилагаем все усилия для предоставления СМИ наиболее полной картины происходящего как с положительным, так и отрицательными сторонами, которые со своей стороны сопровождаем комментариями компетентных лиц, деп язылган. Менә бу вәкилеңнең минһә менә монда безнең өстәл киң, Айдар үзебезнең каршыга утыртып шушы сорауына җавап бирдертер идем. Вакыйгалар Мингәр Сабан туена килеп тоташа безне. Анда Мингәр Сабан туена кадәр бик зурлап, бик зур тамаша була. Килегез, бөтен өметсездә дип татар журналистларын җыеп, үзегез белә FIFA журналистларын, бу халыкара футбол федерациясе журналистлары турында сүз бара. Аларны да алып килегез, без бөтенесен оештырабыз дип безне Мингәргә җыйдылар. Һәм ни сәбәпледер анда татар Димәк, булар инде Россия журналистлары белән эшләгәч, Татарстан журналистлары кая керә соң? Ул Россияның бер төбәге түгелме соң инде ул? Менә шушы безнең Татарстан журналистларына шул Мингәр Сабан туенда утырып карага да урын булмады. Бу яшерен батырын түгел, 50 кешегә әзерләнгән урын иде. Мин сәгать ярым шушы әйтә алмыйм, шушы Краш Федерациясе вәкиле булгандырмы, әллә FIFA-ныкы булгандырмы, матбугат вәкилләре өчен бирелгән урынга утырырга рөхсәт сорап карадым. Безгә андый рөхсәт тә булмады. Шулай булгач, ничек булар авыз тутырып әйтә алалар? Без бар Россия журналистлары белән эшлибез дип. Алар эшли торганнардыр бәлки, аларга төбәк, башка төбәкләрдә таныту кирәктер. Килешәм, ансы бик кирәк. Башка төбәкләрдә, чит илләрдә безнең көрәшебезне күрсәтү кирәк. Ләкин җирлекне онытырга ярамый. Аның Мәккәсе булган, менә шушы көрәшнең Мәккәсе булган Татарстандагы хезмәткәрләр без бит башка төбәкләргә үзебез дә булышлык итә алыр идек, менә шушы көрәшне яктырту буенча. Менә бу яктан бу фикере белән килешмим бу кешенең. Татарстан Краш Федерациясенә килгәндә, минем борчак ату турында чагыштыру китердем бит инде. Бу шушы Краш Татарстан Краш Федерациясен күз уңында тотып әйттем. Аларның җитешсез якларын күрсәтергә тырыша идем мин һәр вакыт. Аларның нәрсәләр бу? Аларның социаль челтәрдә төркемнәре булмау, аларның матбугат вәкилләре булмау, аларның матбугат вәкилләре белән эшләмәү. Булар бөтенесе ярылып яткан фактлар. Булар кирәк. Буларны мин ачыктан-ачык күрсәттем үземнең язмаларымда әйтик. Ләкин менә шушы күрсәткәннәрдән соң алар шул стенага аткан бөтен борчакны җыйдылар да йөзгә ыргыттылар. Син безнең турыда дөрес язмыйсың икән. Ләкин шушы язганнарның икенче көнендә аларның Instagramда үз төркемнәре дә пайда булды. Димәк, сүзнең файдасы булды дигән сүз бит. Сүзнең файдасы булды, ләкин алар менә аны тәнкыйть итеп кабул итүдә генә минем йөрәгем әрни, минем югыйсә бер ничек тә федерациягә да үпкәм юк. Фақат көрәшне үстерүдә аларга бер юлын гына күрсәттем. Хөрмәтле тамашачыбыз, менә икенче соравыбызга без сезнең җавап биргәнбездер дип уйлыйбыз. Ләкин бүгенге көндә Краш федерациялары белән ул нәкъ менә федерация вәкилләре сүзеннән түгел, нәкъ менә бездән журналистлардан ишетәс килгән иде. Гаугалы мизгелләрне әлбәттә инде күрсәтмәйбез, чөнки без ничек 1-2-4 Татарстан супергуд бездә бөтенләй бер яхшы, бөтенләй бер матур итеп күрсәтергә күнеккән. Һәм шушыннан чыгып 4-нче сорау. Шулай ук тамашачыбыз, арча кешесе бу, матбугат 4-й власть дигән гыйбарә онытылып бармый микән хәзерге көндә дигән сорау биргән бу. Фәрит, менә син үзең дә журналист, үзеңне 4-нче власть дип исәплисеңме? Мин менә гомумән онытылмадым. Мин моның 4-нче хакимиятның нинди вазифа башкарырга, нинди биеклектә булырга тиешлеге белән дә кызыксынмадым. Минем өчен журналистика хезмәте ул җәмәгатьчелек белән менә шушы дәүләт арасында, ниндидер федерациялар, ниндидер башкарма хакимиятләр арасындагы күпер буларак кына кабул иттем һәм мин менә шул күпер вазифасын башкарырга тырыштым. Бу көрәш темасына килгәндә дә ниндидер хакимият, инде кабатлап әйтәм, ниндидер идарә органнарында үзгәрешләр кертергә, кемнедер кәнәфиеннән этеп төшерергә дигән максатта куелмады. Ниндидер мин фақат менә шушы җәмәгатьчелек белән көрәшне бергә бәйлисем генә килде. Безнең бүген игътибар итсәң, Краш федерациясе үз юлы белән бара, андагы кланнар үз юлы белән бара. Ниндидер җәмәгатьчелек айрым үзара менә ниндидер турнирдан соң монсы дөрес узмады, хөкемдарлар гаделсез булды. Бу команданы тарттылар, тегесен тарттылар дип алар үзара шаулаша, җәмәгатьчелек федерация үз юлында бара. Без генә хуҗа дип шул вакытта спорт журналистлары тегеләргә кысылып карый, монда кысылып карый, ләкин каянда ниндидер җавап юк, аларны ялгый алмый. Һәм
төрле җирдә төрле вазгыять дигән шикелле. Крыловның әсәре килеп чыга. Һәрберебез төрле якка йөрибез. Кирәк бит безгә берләшергә кирәк. Көрәшне дөнья күләменә чыгару өчен чыгарырга кирәк. Мин килешәм, Россия көрәш федерациясенең дә эшчәнлеге бәлки дөрестер, төбәкләрдә үстерергә кирәктер. Ләкин берләшеп кенә үстереп була. Ләкин Фәрит, шундый сүз дә бар. Бу мин генә уйлап тапкан сүз түгел, моны безнең бабайларыбыз уйлап тапкан. Чит җирдә солтан булганчы, ким дигәндә үз җиреңдә ултан булырга кирәк. Көрәш федерациясе, Россия көрәш федерациясының бүгенге көндәге яңа җитәкчелеге дип әйтик инде, аның функционерлары бу сүзләрне исәпкә алсалар, безгә дә, аларга да эшләргә һәм көрәшне үстерергә күпкә җиңелрәк булыр иде. Матбугат 4-й властьмы дигән сорауга Илгиз абый мин болай дип җавап бирәмен. Менә 2018 елда яңа программа буенча мәгълүмат чараларына дәүләт тарафыннан 125 миллиард сум бүлеп бирелә. Татар информ мәгълүмат агентлыгы хәбәр иткәнчә, 2018 елда Татарстан бюджетыннан 1 миллиард 1 миллион 958 сум күләмендә мәгълүмат өчен, мәгълүмат тарату, аны җитештерү өчен акча бүленеп бирелә. Шуның күп өлеше бүгенге көндә иң төп чараларыбызның берсе Татмедиага, ТНВга, Ватан Татарстан, Республика Татарстан мәгълүмат чараларына каралган. Әлбәттә, дәүләттә мондый бюджет алганда, кайсы журналист үзен 4-й власть дип әйтергә мөмкин. Монысын инде үзегез калган уйлап бетерерсез. Без мөхтәрәм тамашачыларыбыз, әлбәттә инде язмаларга тотабызабыз, видео язмалар карабызабыз, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Финальная схватка в весовой категории до 65 килограммов. 65 килограммга кадәр авыр үлчәвендәге финал. Көрәшчеләр белән таныштырабыз. Представляем финалистов. Итак, борец с красным кушаком Егор Егоян, Россия. Его соперник, борец с зеленым кушаком Рашад Абдулов, Азербайджан. Please welcome the wrestlers for the final bout of 65 kg. Yegor Yegayan, Russia, and Rashad Abdulov, Azerbaijan. Егор Егоян безнең Россия командасыннан, Түмән өлкәсеннән, Тюменская область представляет и зарабатывает 2 очка. 2 points go to the wrestler with the red belt. Егор Егоян, мастер спорта России по греко-римской борьбе, зарабатывает еще 2 балла. Соперник получает предупреждение. 2 points for Igor Yegayan and to his opponent a warning. Итак, чемпионом мира в весовой категории до 65 килограммов становится Егор Егоян, Россия. The world champion in the 65 kg category is Yegor Yegayan, the Russian Federation. Син миңа шулай итеп сөйләтеп утырдың да, камчының иң яхшы башы миңа төшмәс микән? Шул уңайдан үзеңнең дә фикереңне беләсе килә минем байлар. Менә гомумән федерацияларга мин хаклы микән соң дөрестән дә син мине хаксызга санап утырасың микән? Федерация белән матбугат арасында эшчәнлек бүген ни дәрәҗәдә? Үзең ничек бәялисең соң? Дөрестән дә аларның матбугат белән эшләве җитәме соң? Мин әллә мин генә дөрес санамыймдыр алайлар? Фәрит, мин булайрак җавап бирәм. Бүгенге көндә мин Татарстан Республикасының журналистлар әгъзасы бердән. Икенчедән мин ирекле журналист һәм Татарстанда теркәлмәгән мәгълүмат чарасында, ягъни Россия Федерациясына һәм чит илләргә хәбәр җиткерүче мәгълүмат чарасы буларак мин сиңа җавап бирә алам. Синең фикерең дөрес һәм ул хаклыкта да шулай, Фәрит. Шуңа күрә теге кем генә сорау бирсә дә, монда безнең үзең беләсең, Фәритне камчылату максатында, Айдарны камчылату максатында юк, ә инде бер ниндидер нигезгә, асылга төшү һәм инде безнең кайбер кылаклары катырак кешеләргә кычкырыбрак, бәлки әйтү, бәлки кычкырыбрак күрсәтү, шәйнәп каптырулар. Инде менә Фәрит улландырып шуны гына әйтәсе килә, матбугатта көрәш темасын күбрәк күрергә телисез икән, хөрмәтле федерация әгъзалары. Булдырыгыз үзегездә матбугат хезмәте, бәлки ул сездә бардыр инде. Элемтәгә кирик без һәрбер редакция коллективы белән
кыска хәбәр бирүдән башласалар да алар көрәш турында безнең көрәшебезнең үсешенә бер адым булыр иде ул. Фәритнең беренче чиратта чын күңелдән сиңа рәхмәтемне җиткерәсем килә. Ни өчен дигәндә, Азатка да шул фикердә әйттем һәм сиңа шулай ук әйтәм, нәкъ менә оештыру составында торганың өчен Манзара проектына бәйле. Әлбәттә, җитәкче абзыйларыбызга бик зур рәхмәт, шуны безне куәтләп, безгә җанып торган егетләргә нидер бер мөмкинлек биргәннәр өчен, көрәшне үстерергә омтылганда башка сугу түгел, ә кирсенчә күңелне күтәрү җибәргәннәр өчен, үз игътибарларын биргәннәр өчен. Менә Манзарага мөнәсәбәтең, син да башкаручы директор идең. Ягъни бөтен оештыру мизгелләрен, көрәш белән бәйле мизгелләрне син җавап тоттың, син алып бардың. Менә сиңа нәрсәсе ошады, нәрсәсе ошамады. Әлбәттә, без бит инде гадел булырга тиеш. Гел ошаган әйберне генә Манзараны да күрсәтмибез. Нәрсәсе ошады, нәрсә ошамады. Әйт, без аны тамашачылар белән бергәләп, шулай ук җайга салырбыз киләчәктә. Беренче кыймак һәрвакыт түйерле булырга тиеш инде ул. Әгәр дә түйерсез булса, ул ничектер аның тәме дә булмас иде. Манзараның да үз түйерләре булгандыр, ул читтән күбрәк күренгәндер инде, бәлки тамашачылар белән эшләп җитмәгәндер, бәлки ниндидер беренче әле бу көрәш тамашасын беренче тапкыр дип әйтергә кирәк, түләп карады бит тамашачы, бәлки янсына да әзер булмагандыр. Ләкин тулаем алганда Манзара проекты дип әйтик, уңышлы гына узды. Без көрәшчеләр белән эшли алдык. Моңа кадәр ниндидер әле көрәшчеләр турында төрле фикерләр ишетелсә, аларны сәхнәгә чыгарып булырмы, аларны зур тамаша залында көрәштереп булырмы, алар моңа ничек карар, шундый шик-шөбһәләр булса да, ахыр чиктә көрәшчеләр белән без бер командага әйләнә алдык. Һәм бу әйтергә кирәк, Манзара проекты ниндидер Айдарның проекты да түгел, безнең проектта түгел, көрәш өчен җан атып йөргән татар халкының уртак проекты була алды дип әйтергә кирәк. Дөрестән дә шулай булды. Югарырак урында дип әйтик, инде абзыйларның чыкканы булды менә шул көрәшчене, бәлки без кертеп җибәрбез Манзарага, ул төрле сәбәпләр аркасында район Сабантуенда батыр кала алмады дип. Без аларга җылыгын әйтеп, матургын әйтеп әйттек. 2нче елга да вакыт бар. Димәк, 2нче елга вакыт табыр, җай табыр, көрәшә алыр дип. Һәм дөрестән дә менә шул кешеләр быел үз район Сабантуйларындамы, башка төбәккә барыпмы Сабантуенның батыры булып калдылар. Димәк, алар бәлки күңелләрендә нәкъ менә Манзара келәменә чыгу турында уйланганнардыр. Ә инде алга таба да менә шулай ел сайын без моны даимигә әйләндерә алсак, безнең район Сабантуйларындагы әле баш батыр өчен көрәш тагы да кискенләшәчәк. Һәм мин монда күрәсе килә, алга таба башка төбәк көрәшчеләрен дә бәлки әкренләп кертергә, бәлки аларның бу минем фикер белән килешерләрме, әйтә алмыйм, бәлки аларның үз көрәшләрен без 1-2 алыш аша тамашачысына күрсәтә алырбыз. Шул ук әйтик, төрки халыкларының, үзбәкләрнең үз көрәшләре бар, башка төркмәннәрнең дип әйтик. Аларның менә шул 1-2 алышын күрсәтеп, аларны үзебезчә татарча көрәштереп карасак, бәлки аларның төп батыры белән безнең батырны ахырдан очраштырсак, миңа калса зур бер тамаша ясарга була бу Манзарадан. Мин моның киләчәген шулай күрәм. Төп оештыручыларның берсе буларак, аны башлап биргән кеше буларак, яңа идеялар белән һәр вакытта янып йөрим, Фәрит. Менә синең сүзләрне куәтләп, шуны әйтәс килә, быел нәкъ менә чит регионнардан, чит төбәкләрдән, хәтта чит илләрдән килгән көрәшчеләрне кертеп җибәрергә дигән исәп бар. Татарстан көрәшчеләре, әлбәттә, инде чит илдән килгән егетләрне бүгенге көндә ике дә уйламыйча аркасына зур өстенлек белән җиңеп чыгачак. Менә моны ничек качырга, менә бу ситуациядан дип әйтик. Монда ит тарткычка кертеп җибәрергә ярамый инде бу егетләрне. Миңа калса, бәлки чит төбәк көрәшчеләрен аерым башта көрәштереп, аларның батырын гына, бер 3 батырын гына бәлки чыгарга кирәк булыр безнең 3 батырга каршы. Бәлки менә шундый шоу ясап караргадыр. Кирәкме инде аларны шунда ук беренче келәмдә ук Район Нургалиев, Фирдус Зайнуллин кебек батырлар астына салырга, алардан без көлгән кебек булыр инде ул ансы. Миңа калса, шуңа күрә уйлап бетерергә кирәк, ләкин аларга келәмдә урын бирергә кирәк. Ат чабышын гына алсак та, анда төрләргә, төркемнәргә бүләләр. Ягъни аргамаклар, аннан соң йөк атлары, хәтта шундый вариантларга бүлеп тә карарга була бит, мөмкинлек бар. Моны инде без җитәкчеләр килештереп бетеребез. Аннан соң менә бу бүленешне бәлки әкренләп Татарстан ярышларына да кертеп җибәрергә, ниндидер аерым турнирлар аша кирәктер. Чөнки менә мин күпме еллар бу хакта сөйләнеп йөрим, инде безнең авыл хуҗалыгы министрлыгына уза торган көрәш ярышы бар. Ләкин анда менә бер генә батырның да миңа калса комбайн руле артында иген суктырып йөргәне юктыр инде, бәлки илектән булгандыр. Менә шундый бүленешләрне дә бәлки кертеп җибәрерләр. Бәлки бездә Татарстан көрәшендә ниндидер рейтинг булдырырга кирәктер, ниндидер профессионал булмаган көрәшчеләрне ачыклап, аларның
әзрәк айырып, хәвескәр көрәшчеләр өчен турнирларда оештырырга кирәктер. Син әйткән менә шушы чиста токымлы көрәшчеләр белән татар токымлы көрәшчеләр дигән шикелле, атлар дигән кебек, менә шулай кертеп җибәрергә бәлки бер җирлек тудырыр. Тәҗрибә бит ул, каяндыр тәҗрибә туплап өйрәнергә шикләр юк. Бер өйрәнеп карыйсың, барып чыкмаса икенче юлдан барып карарга. Ләкин минем менә шундый көрәшләрдә күрәсе килә. Массалык турында сөйләшкәндә, әлбәттә инде безгә җирле халкында гел профессионалларны гына түгел, менә ничем футбол һәрвакытта даими зур-зур заллар җыя, чөнки аны һәркем дә бала чагасыннан алып, улысына хәтле футбол уйный ала. Әлбәттә көрәш авыртыр, сүз юк. Ләкин менә шулай бәлки син әйткән этапта, менә бәлки шулай дип токымларга бүлеп алып барыргадыр. Профессионал дәрәҗәдә шөгыльләнүчеләр яшермим арткандыр. Ләкин шул ук вакытта менә бу массовость дигән нәрсә күпмедер кыйммәтле. Авыл сабан туйларына кайтып кара син, Айдар. Менә мин үзем беренче тапкыр авыл сабан туена көрәшкә чыкканда призерлар рәтенә безнең авылда чыгып җитеп булмыйдыр. Бүгенге көндә бездә көрәшкә чыгучы кеше юк. Шул ук вакытта без мактанабыз көрәш үсештә дип. Минем янга килә абыйлар, авылдаш абыйлар дип әйтик. Керерек Фәрит әзгенә рәтен белмибез бит дип. Чөнки профессионаллык күпмедер дәрәҗәдә безнең үзешчәнлекне изде дип әйтик. Аларны кыйммәтле менә бу, аларга хәтта республика күләменә чыгу түгел, авыл сабан туена чыгу да кыенлашты. Шуңа күрә менә бу массовостьны ниндидер юлларын табарга кирәк. Бу менә бүлдерәм, онытып җибәрмен, Фәрит, менә мин үзем Әгерҗе ягыннан бит инде. Әгерҗедә безнең бар Удмурт егетләре өчен аерым сабан туй. Татар көрәше кагыйдәләре буенча Удмурт егетләре арасында көрәш оештыра. Алар бозаулар оталар, анда матайлар оталар дип, матай дип авыл чагына җибәрәбез инде. Җитәкчесе, рәисе Разиф әфәнде. Фәрит, мин тагын бер сорау, бу көрәш федерациясе, Россия көрәш федерациясына кагыла инде, юкка гына түгел. Бүгенге көндә менә мәгълүмат чараларында чыкты. Татарстан көрәшчеләрен федераль сабан туйга кертмиләр, авыл уеннарына кертмиләр дигән сүзләр. Мисал, футбол буенча гына алсак та, Германия гел беренче урында килде ди, Испания гел беренче урында килде ди. Конкурентларны алга чыгармас өчен без Испания белән Германияны катнаштырмыйбыз. Без уйдырма футболчылар уйлап чыгармыйбызмы? Менә бу масштабтан күз алдына китерсәң ничегрәк? Син бу фикер белән килешәсеңме? Килешмәскә дә мөмкин, һәм үзеңнең җавабыңа җиткерсәң яхшырак. Хәзер мин бу җавапны бергәч әйтерләр инде, син үзең 100 кило, 130 кило булсаң башка төрле сайрарың дип. Миңа калса көрәшне әзме күпме менә бу федераль сабан туйларда бер үк көрәшчеләрнең машина атуыдагын шушы вазгыятны куертып җибәрмәдем икән без. Сүздә юк, көрәшчеләргә үз тырышлыклары, еллар дәвамында куйган тырышлыклары бушка китәргә тиеш түгел. Машиналар куюга да мин бик шат кына көрәшчеләр өчен. Ләкин 130 килолы белән 60 килограммлы, 70 килограммлы көрәшчеләр дә көрәш алмый бит. Менә күп төбәкләрдә бар шундый алым жирәбә ярдәмендә уздыралар. Мин килешәм, баш батыр булырга тиеш, сабан туйның баш батыры ачыкланырга тиеш һәм ул үзеннән дә авыррак тәкә белә бүләкләнергә тиеш. Монсы бик әйбәт. Нишләп менә шул машинаны бәлки жирәбә ярдәмендә уйнатмаскадыр, бәлки шулай итеп без федераль сабан туйларга мөнәсәбәтне әзме күпме үзгәртә алырбыз. Ниндидер машина өчен генә баруга корылып калды хәзер. Фәрит, без бүген сезнең белән тамашачылар белән бик күп кенә мәсьәләләрне хәл иттек дип уйлыйбыз инде, кычкырып та әйттек кайбер сүзләрне. Үпкәләгән кешеләр булса, үпкәләгән кеше була инде, әлбәттә инде, как русча әйткәндә, на обиженных воду водят, без үз эшебезне дәвам итәчәкбез, чөнки без бүгенге көндә журналистлар исемен йөртәбез икән инде, һәм аны без акларга тиешбез һәм мәҗбүрбез. Фәрит, фикерләрең өчен бик зур рәхмәт, шулай итеп зур батырлык белән һәм курыкмыйча үз фикерләреңә белдерә алганың өчен, шуңа күрә тамашачыларның да һәм минем шәхсән үземнең дә сиңа карата хөрмәтем бик зур. Рәхмәт бик зур. Үзегезгә чакыруыгыз өчен рәхмәт. Йомгаклап шуны гына әйтим, мин көрәш киләменә көрәш карарга киләм икән, киләм читендә мин үзем җан атар, мин шушы көрәшне үстерү өчен анда журналист та түгел, фақат шәхес буларак менә шушы көрәшне үстерергә ниндидер өлеш кертү максатыннан гына мин киләм тирәсендә кайнашам. Чакыруыгызга рәхмәт. Көрәшеп яшик, бергә яшик. Мөхтәрәм көрәш сөючеләр, без тапшыруыбызны тамамлыйбыз. Безнең кунагыбыз Фәрит Сәлихов иде, танылган журналист, бик күп аналитик язмалар авторы. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк.